Без бүген иртә белән ВГИК студиясендә кино төшерә башладык. Казанда төшерә башлаган идек инде, без аның бүген соңгы нокталарын куйдык. Һәм минем персонаж нәкъ менә татар җегетен уйный. Армиядән кайтышлый рус кызына өйләнә дә, кайта алмыйча, әнисен зарыгып, сагынып, менә сезнең кебек бәлки шундыйлардар да бардыр арагызда, еракта туган җирен сагынып яши. Һәм көннәрдән бер көнне әнисенең үле хәбәре ишеткәч тә, ул ничарадан бичара бәрбер кайта алмый. Аллага шөкер, әлеге персонаждан аермалы буларак, минем бүген сәгать унда поездым китә. Мин кайтам туган илемә, туган җиремә кайтам, чөнки үзегез беләсез, кая гына барсак та, кайда гына Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры чыгыш ясаса да, ул үз өендә кебек. Чөнки татар милләтендәге булган тамашачы бер генә милләттә дә юк. Кайсы гына театрлар безнең гастрольләрне менә әле генә Сәмәркандтан, Ташкенттан кайттык. Һәм шунда безнең билетлар, хәт, беләсезме, бер атна эчендә сатылып беткән. Хәтта Зәңгәр шәл спектаклен без өстәмә рәвештә көндез уйнарга мәҗбүр булдык. Мәскәү турында әйт. Әйтәм, әйтәм. Ташкенттан кайтам. Анда шул хәтле җылы кабул иттеләр. Кояшның шушы. Ташкенттан бармы Үзбәкстаннан монда татарлар? Кызганычка каршы юк, мин аларга да рәхмәт әйтер идем. Менә инде безне хәзер салкын кыш көннәрендә гадәттәгечә январь аенда Малый театрда э, йөздән артык артист, труппа 200 ләп кеше без монда зур группа белән киләчәкбез. Россия киңлегендә болай зур гастрольләр оештыручы бердәнбер театр без, Большой театрдан кала. Ну, анда аңлашыла инде опера һәм балет. Бүгенге көндә безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиуллин Миңнеханов бик зур ярдәм итә әлеге гастрольләрне оештыруга. Шуңа күрә мин аның исеменнән дә сезгә, татар яшьләренә, монда җыелган кунакчыл э, хуҗаларга да рәхмәтемне әйтәсем килә. Һәм иң мөһиме, мин сезне әлеге гастрольләрдә, сәхнәдә, залда күрсәм, бик сөенер идек. Чөнки сез безнең дәвамчыбыз, сез яшьләр, сез гаилә корачаксыз. Монда җөрүегезнең сәбәбе Ахыры матур, матур балалар тусын, татар телендә аралашсыннар, сөйләшсеннәр, алар да безнең шушы башлаган эшебезне дәвам итсеннәр, чөнки татар театрының тамашачысы булмаса, ул яшәүдән туктар иде, бу төп фактор. Һәм дә инде мин Габдулла Тукайның Шагыйрь дигән шигыре белән әлеге чыгышыма нокта куясым килә. Шагыйрь. Еллар үтеп бара торып картайсам да, Бөкрем чыгып бетсә дә, хәлдән тайсам да, Күңелем минем япь-яшь калыр, һич картаймас. Җаным көчле булып калыр, хәлдән таймас. Менмәмен мин картайсам да мич башына, Шигырьләрдән килер миңа кирәк җылы. Җырлый-җырлый үләрмен мин үлгәндә дә, Дәшми калмам, Газраилне күргәндә дә, Без китәбез, сез каласыз дип җырлармын, Җәсәдемне туфрак берлә күмгәндә дә. Рәхмәт, рәхмәт алкышларыгыз өчен. Гөлнара, минем бетте җаным. Рәхмәт сиңа сүз биргәнең өчен. Теге э, очрашуны да шул хәтле җылы итеп оештырган иде. Аның инде бөтен теге җылылыгы Казанга кайтты. Без аны үзебезнең сайтларда, ниләрдә яктырттык. Киләчәктә дә январь аенда инде Камал театры артистлары белән без биредә өзекләр уйный-уйный очрашырбыз дип, җырларбыз, биербез дип ышанып калам. Бөтенесе дә синең җаваплылыкка тапшырам, Гөлнара, оештырырсың инде.